Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу сәйидина аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Әмма бәд, хөрмәтле газиз мөмин мөселман дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән дәвам итәбез үзебезнең үгет нәсихәт бирүче дәресләребезне. Бүген менә шушы язмада сүзне кыска тотасы килә. Моннан берничә көннәр, атналар элек бер китаптан шундый кызыклы бер әңгәмә укырга туры килде, хөрмәтле дин кардәшләрем. Менә шушы әңгәмәнең кыскача гына эчтәлеген сезгә дә тәкъдим итеп, шушы булган хәл турында фикер йөртүегезне сорап каласым килә. Көннәрдән бер көнне шушы китапның авторы яза, шулай ук ул Татарстанда эшләп хезмәт итүче, Аллаһ юлында хезмәт итүче бер хәзрәтебез яза, яшь вакытта гаиләм белән табигать кочагына чыктык. Һәм шунда йөргән вакытта Алла рәхмәте белән шулай туры килде. Умарталыкка, шушы урмандагы, болындагы урнашкан бер умарталыкка без тап булдык. Һәм шушы умарталыкның эшләүчесе, ягъни шунда эшләүче умартачы абзый да бар иде. Шушы абзый белән безнең әңгәмә бәйләнеп китте. Шушы абый белән күрешеп исәнләшкәннән соң, танышканнан соң сорыйм, ди шушы абзыйдан. Абзый, менә күпме умартагыз бар соң шушы кортлыгыгызда, умарталыгыгызда? Фәлән кадәр умартам бар, хәзрәт. Яхшы булган, абый. Ә күпме бал җыеп аласыз соң кортларыгыздан? Ничек уңышлар ничек соң, абый, дип сорыйм, ди. Бу умартачы җавап бирә, елына калап, төрлечә була, менә быел шуның кадәр фәлән литр булды. Яхшы, әйбәт булган. Һәм шушында бер фраза әйтеп куйдым, дип яза. Әйе, әлхәмдулиллә, Аллаһ Тәгалә нигъмәтләрен биреп тора дип әйттем, ди. Шушы минем әйткән җөмләм шуның кадәр ошамады бу абыйга, аның хәтта ди муенындагы тамырлары кабарып, ул миңа әйтә, әйе, хәзрәт, менә кесәңе киңрәк тотсаң, иртә белән тормасаң, карамасаң, эшләмәсәң, бирер Аллаһ Тәгалә. Бирми, дип минем белән каршы төште, ди, миңа каршы төште. 15 минут буе берни әйтми тыңлап тордым сүзләрен. 15 минут үткәннән соң Аңа әйттем, тынычлана төшкәч, абый, менә берничә сорау сезгә бирим әле. Бәлки фикерегез үзгәрер, фикер йөртүегез үзгәрер. Икенче якка, бәлки, юнәлештә сез борылырсыз. Бирим әле бер, рөхсәт бирегез берничә сорау. Бир, хәзрәт, дип әйтте, ди. Шуннан соң беренче сорауны бирдем шушы умартачыга, ди. Шушында эшләүче умартачыга сорау бирдем. Менә, абый, беренче соравым сезгә шундый. Сезне дөньяга кем китерде, дип сорыйм. Ул әйтә, хәзрәт бөтен кешенеке кебек әти-әни китерде. Ярар, моңа каршы эндәшмәдем, әйтергә була иде, эндәшмәдем. Икенче соравым абый сезгә шул. Сез ничек өйрәндегез шушы эшкә? Ничек булсын, хәзрәт? Мәктәпне тәмамладым, институтны тәмамладым. Шушында фәлән абзый эшли иде, аңа күреп, ияреп, аның артыннан шулай өйрәндем. Яхшы. Димәк, сезнең укытучыларыгыз булган. Әйе. Өченче соравым абый сезгә. Менә сезне дөньяга китергән Әти-әниегез бар, әйтегез әле, менә бу кортлыгыгызда, умарталыгыгызда миллионлаган бал кортлары очып йөри. Бу кортларның әти-әнисе кем? Бу кортларны дөньяга китерүче кем алайса, абый, әйтегез? Бер сүз эндәшми. Икенче соравым. Сез Укыгансыз мәктәптә, институтта, кемгәдер карап өйрәнгәнсез, укытучыларыгыз булган. Менә бу бал кортлары чәчәктән нектар җыеп кайткач, шушы бал, шушы җыеп кайткан нектарны кәрәзгә салганчы, шушы оя эчендә берсеннән берсенә күчереп йөртәләр. Ни өчен? Ул тиешле куелыкка җиткәнче. Тиешле куелыкка җиткәч, алар аны кәрәзгә салып куялар. Һәм кәрәз дә алты кырлы. Абый, соравым шушы. Сез институтта, мәктәптә белем алып укытучыларыгыз булган, менә бу кортларны шушылай иттереп бал ясарга, алты кырлы итеп кәрәз ясарга кайсы институтта өйрәткәннәр? Кайсы мәктәптә аларга моны өйрәткәннәр? Әйтегез әле. Бер сүз эндәшми. Сезнең кортларыгыз чәчәктән чәчәккә җыеп, йөреп, очып бал җыялар. Бу чәчәкләрне үстерүче, аларга су сибүче, җилләр истерүче, серкәләндерүче, яшелләндерүче, киптерүче, яз көне яңадан терелтеп чыгаручы кем алайса? Бер сүз эндәшми. Шуңа күрә, абый, менә бу кортларның бал җыеп кәрәзгә тутыруында сезнең бер катнашыгыз да юк. Сез фәкать Алла рәхмәте белән шушы кечкенә генә кортларның бөҗәкләрен тырышлыклары белән Аллаһ Тәгалә аларга биргән вахи белән эшләгән эшләренең җыеп алучылары гына, аларның эшләгән нәтиҗәләрен җыеп алучы, ягъни балны җыеп алучы. Шуңа күрә әгәр дә аларга өйрәтелмәгән булса, аларга өйрәтелмәгән булса кешеләргә хезмәт итү, кәрәз ясау, шушы белем белән бал ясау өйрәтелмәгән булса, сез бу балның бер тамчысын да җыеп ала алмаган булыр идегез. Умартачының башы төште. Ул кызарды, чөнки аның җавабы юк иде. Һәм, хөрмәтле дин кардәшләрем, менә бу сорауны сезгә дә бирәсем килә. Әйләнә-тирә мөхиттә безне әйләндереп алган кош-кортларга, бөҗәкләргә, хайваннарга яшәүне өйрәткән, кәрәз ясарга булсын, оя ясарга булсын, гаилә корырга булсын, өйрәтүче кем булып тора икән? Менә сез дә чын ихластан шушы сорауга җавапны бирегез әле.